Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр. Татарстанда һәм республикабыздан читтә яшәүче халкыбызның тормышындагы кайбер вакыйгалар белән татарлар тапшыруы. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада тапшыруыбызның шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның атказанган сәнгатьчелеккесе Ирнис Рәхимуллин. Мамадыш районы Олыяз авылында афганчылар көнен зурлап билгеләп үттеләр. Уфада яшәүче танылган татар шагыйры Фәрит Габдрахим белән әңгәмә. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында Әлмәндәр варислар дигән халыкара театр фестивале узды. Иң беренче татарлар тормышында булачак вакыйгалар хакында. Уфада легендар биюче Рудольф Нуриевның 80 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. 15-17 мартта юбилей чараларын Рудольф Нуриев исемдәге Башкорт хореография көллияте уздыра. Чаралар артист укыган урта мәктәп бинасында булачак. Казанда 4-нче тапкыр Төрки яшьләр фестивале гөрли. Аны Татарстан Республикасы яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы, татарларның федераль автономиясы һәм Идел яшьләр үзәге оештыра. Фестивальдә Россиянең 18 төбәгеннән 70 кеше катнаша. Гадәттә дирижерлар турында бер кеше эченә тулы оркестр сыйган диләр. Казан федераль университетының татар халык хоры җитәкчесе, күп еллар Муса Җәлил исемендәге татар дәүләт опера һәм балет театрында хормейстер булып эшләгән Ирнис Рәхимуллин дә шундыйлардан. Ул шулай ук композитор да, татар халык көйләрен хор өчен эшкәртүче. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Ирнис Рәхимуллин. Бөтен жаны тәне белән бирелеп, аны һәр күзәнәге аша үткәрүче дирижер ул. Ирнис Рәхимуллин үз эшенең чын остасы. Музыка белән шөгыльләнмәсәм, мин белмим кем булыр идем. Әлбәттә, иҗади эш ул. Бай төрле якта, әмма музыка ул бәхет. Ул бәхет. Мин бәхетле. Ирнис Рәхимуллин 1942 елның 3 февралендә Казанда туган. Үзен белгәннән бирле җырлый, бии. Балалар яшьлеген башлады ул. Мен дә бии башладым. Аннан соң балалар бакчасында җырлый башладым. Аннан соң пионерлар сараенда, мәктәптә җырладым. Хорда да солист булып. Минем тавышым бик әйбәт, дискант шундый киң диапазонлы, репертуарыдан ким түгел дип уйлыйм. Аннан соң мине сайлап алдылар опера театрынан балалар хорга. Мен анда 4 спектакльдә катнашканым, хәтта опера богемадан соло җырладым. Җырчы егетне мәктәпкә үк килеп, музыкаль училищега укырга чакыралар. 4-нче курста консерваторияда укыганда миңа тәкъдим иттеләр университетта оештырырга татар хорына. Аңа кадәр мин урыс капелла белән эшләдем, параллель җылы белән мине, значит, үтенеп сорадылар оештырырга татар хорына. Мин бу хорны җитәкләргә риза булмадым, чөнки мин туган телне белмим. Әмма теләк булса, мөмкинлек табыла. Телне студентларымнан өйрәндем ди. Татарлар алар үсәт, алар белемле, аларның теләк бар. Безнең милләтебезнең шәхесләр талантлы һәм дахиичә иҗат иткәннәр. Ә бәхетне Ирнис әфәнде камилләшүдә күрә. Камилләштергә кирәк.
кеше үзіні кәмілдерәштерге тегеш өлімге қадар. Шол вақытта ол бәхетлі бола. Тірлі яқтан үзіні керек тәрбе етірге. Зиялы кеше ол тірлі яқтан білім алу үші. Әгер біреуіне ол бай түгіл, бешара қай. Узған ел Қазан федераль университетінің Татар халық хорына 50 ел тулды. Оның алыштырғысыз жетекшісі Ернис әфенді 75 яшын тутырған. Хавескерлер білен ішлеу жиңіл түгіл, әмі шул қуақытта бик қызықлады. Мен 18 яштен хавескерлер білен шығырлына башладым. Хәм аннан соң бір жолы профессионал музыкада. Хор студентов консерваторияның анда шледім. 15 ел оқыттым мен анда. 27 ел шледім хор білен опера театрында. Алар профессионал рәвіште еді. Әмі мен нәшіл... Хәвәскәрләр білән бірге де бір жолы шыләдім параллел рәвіште. Чынки ол байыта ғыда. Байыта, яннан сын бік... Менім шол Семен Абрамович Казачков әйткен еді. Аннан сырадылар, нешік шыләрге хәвәскәрләр білән хорда. Ол еткені, нәқ шулай профессионалары көбек, әмі ес тапқырға яқшырақ еттір. Бұд шуңа көре, ол ауыр хәвәскәр білән жырларға. Анан сон, татарлардың ғадетті көп тауышқа жырлауы қонда йоқ бит. Біз полиглотлар. Біздің репертуарда инглес тілінде бар жырлар, француз тілінде бар жырлар, итальян бар, латин бар, орыс бар, біз полиглотлар. Мен жазылған мұнда, жазылған. Ондай полиглот татар халық хоры жоқ Қазанда. Қазан дәулет университетінің езілеген егіт қызлары Ернис Рахимуллин мәктәбін ұзды. Халық жырына тирен мәхәббәт мәктәбін. Ғажайып үш сүйішен кішілікілі ұстазлары Ернис әфенді олар үшін бүгінді өрнек шәхіз. Ләйсін Вафина, Татарлар, Қазан. Бұ атнада біз 23 февраль ватанны сақлаушылар күн білгілеп өтешекбіз. Әлігі бәйрәмнің тарихы 1918 елінің 23 февралінен башланы. Нарва һәм Псков янында неміс басып алушыларын жиңу хүрмәтіне Қызыл армия күнін білгілеп ұту тұрында декрет шығарыла. Сұғыннан бұ бәйрәм Совет армиясы әм Қарбейт Денгіз флоты күн етіп өзгәртілі. Әхәзір енді шақты еллар ватанны сақлаушылар күні боларақ білгілені. Ғымымен елібізді февраль Қарбей патриотик ой болып тұра. Шараларда көп. Мисал үшін 15 февральді афғаншылар күні еді. 80-ші елларының ең шымлы уақиғасы Афғанстанда барған соғыш, Бейік ватан соғышыннан сың илге келген икінші қойғы. Онда татар ерегітлерінде қуанып аз қиылмады. Мамады шырайыны Ұлыяс ауылында афғаншылар күнін зұрла білгілеп өттілер. Әлігі шара хақында тулырақ келесі сюжетті. Мен 1979-1989 жылдар. Кішілік тарихына ол әвіған соғышы барған шыр бұлара кіріп қалды. Елімізге 15 мыңнан артық табут, 36 мың яралы солдат қайтты. Бұ ұтлы офет аша Татарстаннан ғына да 10 мыңнан артық солдат ұзды. Шушы күннерді республикамыз бойынша Афганистанда халяк болғанлар іске алынды. Ветераннар білен түрлі ұшырашулар ұзды. Мамадыш районы да іскерме болмады. Мамадыш районынан 150-ден артық егетілер Афганистанда соғыш арқылы ұзғанлар. Қадыргі уақытта біздің районда 86 афганша яшап ята.
10 кіші шында халек болды Афганистанда. Бірсі хабарсыз ебалды енді, Грайхан Ашусат. Койтып біне 22, өзіміздің дұстылар енді орамыздан кетіп бардылар шушы күнді. Мамадыш районында афганшылар күні оңайынан түрлі шаралар һәр йыл сайын үткәрелеп тұрыла. Шәтші ауылында 1994 йылдан берле тотар күрәші бойынша турнир ұйыштырыла. Хәйкәл янында тантаналы митинглар үткәрелә. Менә инде 3-нче йыл Олыяз ауылы лицейында оқушылар арасында шоңғы ярышлары уза. Внимание! Марш! Афганшылар белән очрашу гына түгел, безнең лицейдә укыган һәм Афганстанда хезмәт иткәндә геройлар шәһәлек булган Габдрауф Сәләхиев исеменә шоңгы призна шоңгы ярышыда үткәрелә. Бу безнең укучыбыз Габдрауф Сәләхиев 1984 елны һәлак булган иде март аенда һәм менә шушы егетебез һәлак булганнан соң 1985 елында без лицейебезне Габдрауф Сәләхиев исеменә үзгәрттек. Башта ул безнең Зоя Космодемьянская исемен йөртә иде. Чап, киттен. Мондагы энергетика шок аткыч, һәр кем өчен булса да җан ата, һәм инде мин дә аларның дулкынына кушылдым. Әйдәгез! Өстеңә дә бик юка киенгән соң туңмыйсың соң? Миңа бүген бик җылы, һәм мин бүген беренче урын алырга тырышасым килә. Алганың бар шу әле моңа беренче урын? Юк. Икенче килдең, нәрсә җитмәде дип уйлыйсың менә? Күндәшең күчле идеме? Юк, алай күчле түгел, монда юллар яшәргә кирәк. Шулайрак, Сыр бирмиләр, афәрин. Шаңгы ярышы тәмамланып, җиңүчеләр билгеләнгәннән соң, бәйрәмнең икенче өлеше мәктәп эчендә тантаналы линейка белән дәвам итте. Шарага якын тирә авыллардагы ветераннар да чакырулы иде. Алар үз хатирәләрен яңарттылар. 84 елда 23 мартта Габдрауфны кайтып җилләнде. Һәм мин аңгробын үзем күтәреп төштем соңгы юлга дигеле. Һәм 4 майда 84 елда мин армия киттем. Ил күңел сизде, шунда дигәсемне. Менә 84 һәм 88 елларда хезмәт иттем Афганстанда. Күп нәрсәдә катнашырга туры килде. Бер аякка, бер башка мәдәни булдым. Безнең өчен илне саклау иң алы булу шәй инде ул. Сезнең дөресе һәм теге куркып калу каушау дигән нәрсә юк. И Афганстанда шунсы дуслык кешеләр. Теге бер хат килсә, бөтенең бергә сөйну шул инде менә. Ну безне нагатты ул кешеләрне, иптәшләрне, дусларны Ничектер яратырга, кешене яратырга өйрәтте. Инде алдан әйтеп киткәнебезчә, Олыяз лицейының балалар оешмасы Сәләхиев Габдрауф Раиф улының исемен йөртә. Габдрауф Сәләхиев Олыяз авылында туып үсә, шушы мәктәпне тәмамлый. Афганстанда хәрби бурычын үтәгәндә һәләк була. Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнә. Биш бала үстердек. Шушы авыл җегеттенә дип әйтим инде күеүгә бардым. Габдрауф икенче балаһы. 18 яшы тулгач, 29 мартта китергә повестка алып кайттылар. Шуннан соң ашап киттеләр инде. 84-нең яз көне инде кайтар дип әйтеп, ниятене биргән вакытта уларда шушы хәбәр килгән. 5 апрель көнне алып кайттылар. Ошып та карай алмадык, йөзендә күрә алмадык, оштырырга рөхсәт булмады. Ili bizga dunyo bizga tinchlikdir. Yıllar tinch bo'lsin. Bu o'sha hasratlar kelmasin. Tantana borishunda shongi yorishunda oldingi o'rinlar yo'lovchilarga veteranlar qo'lidan maqtov grammatalari topshirildi. Botirlar doni mangilik. Ul xatir buvunlar shilbiri orasida uzilib qolarga tiyish tugul. Bu yil Afg'onistonda sug'ish bituga 29 yil. Күкләребез аяз, ил йортыбыз тыныч булсын. Гүлия Садыйкова, татарлар, Олыяз авылы, Мамадыш районы.
Құрметлі тамашачылар, сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Тапшыру бізнің екінші үлішінде. Уфада яшаушы танылған татар шағиры Фәрит Ғабдірахим білән әңгәме. Қазан Дәулет Мәдәният һәм сәнғәт институтында Әлмәндәр варислар деген халықара театр фестивалі узды. Аны Башқұртстандағы әдәбиәт ғалимнәре иң милли рухлы шағир дип бәйәли. Ғәделлек, хақиқат күрәшчесе деген бәйәләмә дә аның хақында. Сүзебез Уфада яшаучы танылған татар шағире, Башқұртстанның атқазанған мәдәният хезмәткәре Фәрит Ибраһимұлы Ғабдірахим турында. Башқұртстан Дәүләт университетында білім алғанда аның тәуге шиғырләре дөнья күрә. Бар ғүмерен журналистикаға бағышлай ол. Уфадағы Қызылтан газетасында 30 жылға яқын хезмәт куя. Үз әсәрләрендә татар халқының язмышы, аның киләчәге хақында уйларын қыю чағылдыра ул. 85 яшлык юбилейен билгеләүче көчле рухлы әдип белән безнең хәбәрчеләр очрашты. Фәрит Ибраһимұлы Ғабдірахимов Башқұртстанның Бүздәк районы Арыслан ауылында туып үсә. Кичкенәдән үк шигърияткә тартылса да, әдәби иҗатка чагыштырмача соңрак килә. Башта Октябрьский шәһәрендә нефть техникумында белем ала. Аннан Башҡорт дәүләт университетының татар рус бүлеген тәмамлый. Туймазы шәһәр гәзитендә тәҗрибә туплаганнан соң Кызылтаң республика басмасындагы хезмәткә 3-4 елга якын гомерен бирә. Ә юбилейларын билгеләүгә үз карашының. Юбилейлар җитә башлайса, минем күңелне сагыш баса. Чөнки яшәлгән яшәлгән юбилей җиткәне 50, 60, 70, 85 шулар юбилейлар якынлашкан көне мен үткән гомерем турында уйламыйм. Алдагысы турында уйлыйм. Кыскарганнан кыскарып, соңгы чиккә якынаям да якынаям. Менә шул кейфне кара. Шундый кейф белән исә юбилей үткәреп утырасың, бәйрәм ясап утырасың. Болмый инде. Әдәбият галимнәре Фәрит Ғабдірахимне Башкортстандагы иң милли рухлы шагыйр дип бәйли. Бу чынлап та шулай. Заманында гадилсезлекләргә каршылык йөзеннән язучылар берлегеннән дә чыкты ул. Яза яза бер нәрсәгә төшендем. Язучылар берлеге бер нәрсәгә кирәкми икән язучыга. Язучыдан талантлы әсәрләр сорала. Ә моның өчен талантлы булырга кирәк. Ә талантны аны язучылар союзы бирми бит. Аны Худай бирә. Әйтик, язучылар союзы булмаган, ә Тукай булган. Есенин булган, һәм башкалар булган, бөекләр булган. Димәк, язучылар союзы хәл итми. Татар авылларының язмышы борчыя дипне. Нәкъ менә анда гына ана телебез саклана ди ул. Яшьләр булмагач, авыл бетә бит. Авыл бетсә, тел бетә, гореф-гадәтләр бетә. Ул безнең телне авыл гына саклый. Авыл киләчәге булмагач, аның тел үзеннән үзе бетә. Башкортстанда милләтара тигезлек, татар теле язмышы турында кыю әсәрләре белән яшерәк буын каләм әһелләренә дә үрнәк Фәрит Ғабдірахим. Башкортстан язучылар берлегендә татар секциясе булмаган заманда көрәшне ул җитәкләде. Фәрит абының татар телендә язу гына ул әле милли шигърият түгел дигән сүзе бар. Чыннан да аның иҗатында нәкъ менә татар халкының аянычлы язмышы, тел һәм башка проблемалары күтәрелә. 85 яшлык юбилейын билгеләгән көннәрдә Фәрит Ғабдірахим үз тормышыннан канагат булуын әйтә. Бәхет төшенчәсенә дә үз карашы, фикере бараның. Бәхетне бит аны кем ничек аңлый? Берәүләр шәхси тормышын җайга сала алса, үзен бәхетле тоя. Мин бу категориягә кермим. Мин икенчеләр категориясенә, икенче кешеләр бар шундый. Алар үзләренең бәхетләрен халык бәхете белән бәйлиләр. Милләтенең бәхете белән бәхетле мул. Әгәр бәхетле булса, язучы бәхетле була. Әгәр милләтең бәхетсез булса, син ничек бәхетле була бирәсең язучы башың белән? Гаиләдә тугры тормыш иптәше, үрнәкле әти дә Фәрит ага. Җәмәгате Гамбәрия апа белән ике кыз, Резида белән Гөлназны тәрбияләп үстерделәр. Хәзер инде оныклары һәм турыннары уңышларына куанып яшиләр. Фәрит ул балалар ярата инде, балалары белән сөйләшәдер, шунда мәшкиләдер дигәндәй
итиресінде, бәлекі шақларында, итиресінде әйләніп шында ұратып алып кірәдірі, аннан ұрманға барадырі. Әдәби ижаттан бүгінде тұқтамы Фәрид Ғабдырахим. Әлекі шәкіп язып болмаса да, құлдан қалам түшмейді ол. Әлі шираттағы китабы да нәшіретте тошқа басылуыны күте. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Шушы күннәрдә Қазан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында Әлмәндәр варислары дигән халыкара театр фестивале гөрләде. Әлеге чара халкыбызның яраткан Әлмәндәре, СССРның халык артисты Шәүкәт Биктимиров исемен йөртә. Ике көн дәвамында бөтен дөньядан җыелган катнашучылар 4 номинациядә үзләренең иҗади кешеләрен сынады. Аларны Татарстан Республикасының танылган мәдәният сәнгать эшлеклеләре бәяләде. Үсеп килүче сәләтле яшьләргә Ғәділ һәм қырыс жюри алдында шығыш ясау әлбәттә жеңел булмағандыр. Әммә яшьләр булдырды, сынатмады. Сүз Роза Дәтуллинага. Татарлар бийек халық. Мин шушы бийек халықның бер улы булуым белән горурланам. Шәүкәт Биктимеров истәлегенә багышланган әлеге фестиваль мәркәзебез Казанда 3-нче тапкыр уздырыла. Ул балалар яшьләр театр коллективларын үстерү, яшь буынны театр сәнгатенә якынайту, милли драматургияны пропагандалауга багышланган. Бәйгене Татарстан Республикасы Президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм күрсәтү фонды, Татарстанның мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары, Галиаскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты һәм башка мәдәни оешмаларга әмәлгә ашыра. Балаларга театр сәнгатен аның нишкәлекләрен тапшыру өстендә махсус эшләргә кирәк. Бу бер әйбер. Һәм без алдан күргәнбездер инде. Менә сез аңлыйсыз телгә нинди кыйынлыклар тудырыла, телне укыту буенча, телне үстерү буенча. Без аны сизгәнбез күрәмсен. Һәм менә бу әйбердә күз алдында тотылды. Чөнки монда театр коллективлары гына түгел, әле сүз сәнгате буенча да ярыш бара. Әлмәндәр варислары дип исемләнгән фестивальдә төрле милләт вәкилләре катнаша. Алар 4 номинациядә көч сынаша: драма театры, курчак театры, мимика һәм хәрәкәт театры, нәфис сүз осталыгы. Билгеле катнашучыларның күбесе үз чыгышларын татар телендә тәкъдим итә. Мин шигырьне сөйлим, ул шигырь татар теленә багышланган, чөнки безнең хәзер татар теле әкрен генә югала башлый. Мин ул татар телен бер дә югалтасым килми, чөнки ул безнең ана телебез, сата телебез, без аны онытырга тиеш түгел. Горур халык бит без, батыр халык. Күпме исәләр дә калыктык, милләт үлми. Горурлыгы барда, горурлык ул безнең таныклык. Татарстан Республикасының танылған мәдәният сәнгать эшлеклеріннән торған жюри әгъзалары катнашучыларны һәр яктан бәяләде. Ғәдел һәм дәрәҗәле хөкемдарлар алдында чыгыш ясау җиңелләрдән түгел билгеле. Әлбәттә, бу бик кызык һәм бик кирәкле фестиваль менә безнең татар мәдәнияте өчен, киләчәк буынны үстерүгә караганда. Без монда күп кенә балалар, яшь үсмерләр коллективларын күрәбез. Алар бөтен җан тәннәрен биреп, шушы драм кружокларга йөриләр. Алар үзләренә күрә спектакльләр куялар, яратып йөриләр. Татар телен тирәнтен өйрәнәләр, гореф-гадәтләрен өйрәнәләр. Шуңа күрә бүген үк әлләни зур артист булмасалар да, ләкин аларның теләкләре, аларның менә шушы омтылышлары театр сәнгатенә, театрның тарихын белеп, актерның осталыгын өйрәнү юлында йөрүләре үзе бик шатландыргыч. Бу беренчедән татар рухын, татар мәдәниятен саклый. Дөньядагы бөтен бийек халыкларның мәдәнияте шикелле үк безнең татар халкының мәдәнияте дә таң калырлык. Менә аны өйрәнәләр шушының аша. Фестивальдә Камал театры ярдәме белән Шәүкәт Биктимировка багышланган күргәзмә оештырылды. Анда күренекле артистның шәхси һәм театраль костюмнары, афишалар, башка экспонатлар тәкъдим ителде. Бәйгедә катнашучылар саны елдан ел күбәйә, соңгы елларда гына 500-дән артык гариза кабул ителде. Катнашучылар арасында республикадан гына түгел, Россия төбәкләреннән һәм чит илдән килгән иҗат коллективлары да бар. Катнашучылар өчен актерлык, курчак театр осталыгы, режиссура, сәхнә теле буенча остаханәләр уздырылды. Безнең яшьләр, безнең иҗади яшьләр, иҗат яшьләре
алар бик сәләтле. Әлбәттә, без беренче чиратта баланың сүз сәнгатен җиткерә белүенә игътибар итәбез. Ә нәрсә соң ул сүз сәнгатен җиткерә белү? Ул сүз белән хәрәкәт итү. Нәрсә әйтергә телисең, фикреңне җиткерә белү. Сәхнәгә бит булай гына чыгып сөйләмиләр, сәхнәгә ниндидер фикер әйтершин чыгалар. Менә язучының әсәрен алып, мин бүгенге көндә бу әсәр белән тамашачыга нәрсә әйтергә телим дигән фикерне алар җиткерә телиләр. Менә шуны җиткерә белсәләр, дикциялары чиста матур булса, артистичный дип әйтәбез инде, артистизм сыйфатларына ия булсалар, һәм ул баланың ниндидер мөнәимлелеге булса, тамашачыны үзенә карата алса, менә бу инде иң әйбәт, иң югары сыйфатлар дип әйтергә. Гала-концертта җиңүчеләргә диплом һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Гран-приға Казан шәһәренең 6-нчы гимназия укучыларыннан торган Монзара театр студиясе лайык дип табылды. Театр яктылыкка нурга итә, кире юлга җибәрми, уңга итә. Роза Диятуллина, Татарлар, Казан. Бүгенге менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр. Яшәү дигән безнең өлешләргә, бәхетле без, зарлы моңлы без, гомер буе җавап эзли кеше. Иреклеме, әллә холмы без? Киләчәгебез якты һәм өметле булсын. Сау булыгыз.